Чак Норрис шек-шек яратамы. Ничегинде, үзе Чак булсын да, үзе шек-шек яратмасын ди. Саулармысыз, бу Эйчи каналы, минем исемем Ливнар, мин Москвада яшәүче татар егете. Шек-шекнең нәрсә икәнен беләбез. Точно беләбезме? Ә кем ул Чак Норрис? Америкада яшәүче актер. Татарстанда аны якын итеп Чак Норрис дип атыйлар. Ә ул үзенең адашы шек-шекне яратам икән. Әйдәгез тикшерәбез. Чак Норрис Голливуд фильмнарында төшкән актер. Тикәме? Тикә. Бу булды бер уртаклык. Шек-шек популяр ризыкмы? Ничек кенә әле? Чак Норрис популяр актермы? Аны да бөтен дөнья белә. Менә сезгә икенче уртаклык. Шек-шек борынгы ризыкмы? Белгечләр аны 1000 ел элек барлыкка килгән дип әйтә. Чак Норрис аны юк борынгы түгел. Ну, аның да яше бар. Күпме әле үзенә? 84 яшь. Менә ни хәтле уртаклык. Подобное притягивается к подобному диләрме әле? Шулай булгач, Чак Норрис белән шек-шек бер-берсен яраталар дип әйтергә була. Тудыш. Җитмәсә, 2019 елда Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрдә Чак Норрис белән төшкән фотоны да элгән иде. Бу безнең Татарстанның яңа министры дип язган иде Рөстәм Нургали улы. 1 апрель көнендә чыккан шаярту булса да, барыбер безнеке инде ул. Чак Норрис. Киләсе видеода Чак-Чакның көндәше бавырсак турында сөйләшеп, кайсының тәмлерәк икәнен ачыкларбыз.